Тәңкә бетте, бабай? Бармы? Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Тәңкәле кыз, тәңкәле кыз байдарда, тәңкәле кыз байдарда. Алып сығып йөрһәң ине еләк пешкән айдарда, алып сығып йөрһәң ине еләк пешкән айдарда. Башкорт халык милли киемдәре 20нче буатның 30нчы елларына хәтле киң таралган була. Колхозлашу дәверендә Совет власы фарманы менән хатын-кызларның борынгы тәңкәле киемдәре йыеп алына. Әбьялил районы авылларында бүген башкорт милли киемдәре тергеделә. Бұл хакал Тамян аруының хакалы. Бұны миңа әсәйем тегеп берде инде, басып берде. Бұл хакалдың тарихы минең әсәйемдең атаһы, олаталары бай булгандар. Улар раскулачиваниягә эләккәннәр инде. Шуннан агаларын бөтәһендә Себергә ибәргәннәр баласагалары белән. Күбеһе барып итмәй юлда үлгән, күбеһе шул Себердә кайтманалар. Шунда каберләр шунда инде. Олатаем Себергә ибәрелмәне. Чөнки колхозлаштыра башлагас, олатаем үзенең малын, аттарын, өйен колхозга тапшыра. Эш алып барган өчен колхоз рәисе итеп куялар. Һәм бу безнең ошо хакалдар, мәрендәр, өләсәем хаклап алып калган. Безнең әйберләрне тентеп алмагандар. Хакал, яга яки селтәр башкорт хатын-кыз киеменең бер өлеше, затлы бидәвесе. Көмеш тәңкәләрдән һәм мәргендәрдән яһалган борынгы яга хакалдарды Әбьялил районы Яңа Балапан авылы укытучысы Нәфисә Абзалгызы Мәгасумова яңыртып эшләй башлай. Миңа моны әсәемдән үзенең тегеп калдырган хакалы кыйммәтле. Чөнки унда тик Николай тәңкәләре, унда борынгы минем инәйдәрем, өләсәйдәрем биргән тәңкәләр, олатаем хәҗдән алып кайткан аксалар бар. Шуныһы белән миңа бу яга бик кыйммәтле. Буны минем балаларымда әсәй нык яхакла, хандыкка бикләп куясый, ятамы тип килгән һай бәләкәй малай. Әсәем үз куллары белән баскан, бәләкәй булган тәүдә зурайткан ысын мәргендәр дип атылган. Шуныһы белән кыйммәтле. Әсәй, мин яганы түшенә хундыктарды, Николай хундыктарын басайым дигәнем тигән. Юк, улай итеп басма. Менә кинәт кенә әйтәйин. Үзем халай теккәнем, шулай итеп комартка булып калган ди. Шуннан моны мин әсәем һымак, шулай итеп бastым. Ул заманда безнең күбәләктәр шулай итеп баскандар. Бұл көкірек деп атала инде. Көкіректі 20 сантиметр. Баныла шул 20 сантиметр итеп. Белделәйімде. Бұл теге атта қала инде. Шулайда хәзер бұны мен эшләнем, ошы яқты 2 кат итер керек. Менә ошы селтер. Ошой төшкәс, менә бұл қара булып күренә. Менә бұл қара бит. Қара булып күренмәһен өчен 2 кат итәбез. Менә ошы йөрде. Менә минең тагып утырган ягымды, минең җиңгәем Шагбалова Таһира басып бирде 1990 елда. Ул вакытта тормыш әллә яхшырып җитмәгәйне. Шулай да менә мәрендәр тапкан, икенче бер ят мәрендәр булар. Хәзерге мәрендәр түгел. Элекке 90 елдагы мәрендәр, менә тәңкәләр дә элекке борынгы акса түгел, көмеш акса түгел, борынгы 90 елдагы бер һумлыктар, көмеш аксаларны. Муенды, күкрәкте, эсте каплап торган киемде хакал, яга яки селтәр диләр. Уның төрләре бик күп. Шау тәңкәннән торганы, мәргендән генә эшләнгәне, көмеш тәңкә менән мәрген аралаш корылганы бар. Һәр башкорт ыруының үз тамгаһы булган кебек, үз еләне һәм хакал селтәре бар. Мәрендәрләр борынгы, миндәгеләр шул мәрендәр борынгы мәрендәр. Менә мондагы шул менә чистый, прямо русайлы куйган чистый золотный серебро тәбендә тәңкәләр 1816-нчы, 1832-нче елгы көмеш тәңкәләрдән эшләнгән. Сауда иткәннәр бит инде олатаем бай булгас йөргән калаларга саудагар булып йөргән инде. Бу сулпылар, менә булар акык, улар
нәселдән килгән инде безгә. Тоже шул өлесемдәрдән хаклана инде өлесемдәрдән килгән безгә аманат булып. Олатайым безнең шул тиктем хаксыз булган, бөтә булган нәмәне яйып барган. Кайда гына барһа ла кызларына шул тәңкәләр, көмеш алкалар алып кайтып йөргән булган инде. Өлесем шуны яйып барган. Зуррак итеп алабыз, теге якка сыгару өчен. Менә кызыл гына булып куйды. Ә буны бул яга кара. Бул йери бул баскач беленмәй. Ләп кенә әйләндерәбез дә. Булды. Хәр кыркып алам инде. Келіндерге біз мына башқұртса күлдеп тіктірдім. Қызда ғынышқаларыма тіктірдім. Әдір яға мына хақал алдығын алып бердім енді. Үлкен қызға қашмауында, яғағында, күлдегінде, бейішметінде висет бердім. Шон мына екінші қызға тоже. Хақалында, қашмауында, күлдегінде вис берге. Әл мына бәлеке келініме күлдек тіктіріп, анығыла яғағын ап беріп, қашмауын ап беріп, инде анда гөл булып торам инде. Хакал, селтәр, яга өсөн тәүдә ерлек нигез тегелә. Тәңкә мәрйендәрде беркетерлек калын, ныклы тауар алына. Уны кызыл төстәге сатин менән ташлайдар. Хакалдың ситтәре беше тауар менән әҙепләнә яки каты ука басыла. Эшләп торам, кеше алып тора. Хәзер менә 37-не эшләп бөтеп, 38-сен башлап ултырам инде. Баймактар әллә кайдан белеп калгандар. Баймактар заказ итте. Он хакал. Берһенә бере күрәле кем эшләне? Мин дә әйтеп берәм заказ дидер дә. Үзебезнең авылдан да күрделәр. Хакалды баштан ук тәвәл эшләү кирәк. Оста һәрбер тәңкәне, һәр мәрйен бөртеген тигез куярга тиеш. Хакалдар билдәле бер тәртиптә эшләнә. Бер-береннән кайһы бер тәңкәләре сулпылары менән генә аерыла. Әсәйем күрде бұл яғаны, ол миңа қалай матур булган, башкорт киеме охшап тора икән, дип әйтте инде. Тәңкәләрде табышуга әсәйем ярдәмлашты, ишеп, табышып бирде. Күбәләк ырыуның яғаһы был. Ырыу айырылырга тиеш булганмылар, юкмылар, осталар нишләптер айыргандар. Осталар шулай итеп эшләгән. Менә тамяндардың икенче төрле ягалары, күбәләктәрдің икенче төрле. Тамяндар хакал ти, күбәләктәр яга ти. Әбйәлил ягында киемгә тәңкә яки мәрйен тегүде, тәңкә басу, мәрйен басу тидәр. Карал утраударынан, диңгез төптәреннән табылган мәрйендәрде элек-электән базардан алгандар. Килендәремә, атайымдан апайым килендәренә, уларга мин үзем тегеп бирдем. Күлдәктәрен мин уларга подарок иттем. Инәй, һин шул тиклем берәм дип буны нисек басып беттең? Ниса ай эшләнең һин шуны? Ягъ инәй, акча кирәк. Хәзер һин мәрйенде кайдан алаң? Хатып алам, биләрдән мәрйен күп, рәшидә ибәрәтән көләрдә мин әйтәм. Бер дә бошынмайм инде. Ягъ инәй, менә 3000 бирәм. Күп була, алмайм тием. Алаһың, 40 әйтә, шон алдым ахыры. Былтыр шәҗәрә байрамы булгайны. 6 авын ала 5 яңыртып бирдем. Бүләк итеп бирдем. Мәрйенгә тотынганы бирле минем күдем һәйбәтләнеп киткән һәм әле. Ачки һәд эшләп ташлайым. Ни микән, күнегүдәр була микән? Аны итеп текләп карап эшләп торам бит инде. Борынгы киемдәр бөтеп бара ине бит ул. Хакалдар юк ине бит инде. Бер 2-3 көнә эшләп бар, әсәйдәреннән, өләсәйләреннән калган. Юк ине. Хатып ибәргәндәр үткенчеләргә. Улар шул тәңкәһенә кызыгып алгандар инде. Элеккеләрдән бит көмеш булган тәңкәләр күп. Совет усырының тәңкәләре лә һәйбәт булган ул металлы. Шуга бишмәттәрде лә шулай итеп хатып ибәргәндәр. Көмеш тәңкәләрдән һәм мәрйендәрдән яһалган хакалдарды милли байрамдарда, тантаналы вакыйгаларда кияләр. Әсәйдәр уларны кызларына, ияnsәрләренә һәм килендәренә бүләк итә. Был хакалды мен кедиһинем үземә шундый менә борынгы ысын башкорт кызы һымак хис итәм инде. Чөнки шул заманда яшәгән һымак көмештәр бит алар көс бирәләр. Хатын-кызлар бөтәһе менә таккандар
көмеш күпселек. Алкалар, мәрендер һәм менә шул көмеш тәңкәләрдән эшләнгән хакалдар тагы биргәннәр. Ушуны эшләп беттек икән ти, хәзер ушуларды баса башлайбыз тәңкәләрде. Менә минем эшләй башлаганымда бар. Менә тәңкәләр басылды. Ул безнең авылда гына күп, башка авылдалай күп түгел ул. Менә байымга мин алып барам, выставкага коярга. Ой, Нәфис апай, монан һатып кит. Ой, Нәфис апай, шулай. Монан һатып кит. Калай гына матур эшләгәнең, бу нисек эшләнең? Бу нисек күпме тора? Мен әйтәм, булар минем үземдекеләр ул. Мен әйтәм, менә Рита эшләй һезгә, өйрәткәнмен әйдә. Менә Катифә эшләй. Жан билге. Билдең самалап инде. Ошо 3-нче елда күбрәк була кешенең биле. Шулай дип тегеп, төймә тагып, бөтәһен дә әҙерләп биреп кайтарам инде. Куанам шул тикте. Әле кеше, ой, кыйбат, аны һатып ала, шулай тагы. Мен әйтәм, мин бензин бар, Аллаға шөкөр. Бер бензинла түләмәм, икенчене түләп бирәм. Шулай. Хаканды ла шайтып, менә күршем рәхмәт инде. Эштәп тора, алып биреп торам. Бары кирәк бит инде. Әле менә бер өлкән килмә тагы заказ биргәнмен я ошо хакалга. Электән күренә килгән манаяк бит инде ул, манаяк дип атыйлар бит инде. Галимнәр һәм тарихчылар фикеренсә, башкорт хатын-кызларының киемнәре төрки халыклар арасында иң төрле һәм бай. Көмеш тәңкә һәм мәрйендәр басып эшләнгән затлы бирәвез төрле ырулдарыбызда төрлесе атала. Акал, яга, селтәр, муйса, идеү, түшелдерек һәм башкалар. Атамат төрле, әмма аманат бер. Башкорт милли киеме бүген дә хозур һәм зиннәтле ил күрке булып тора.